1984 елны шундый iştiraklы гына рәвештә Язучылар берлегенең чакыруы буенча мин Хәмдүнә Тимергали белән бергәләп Чистай районында атна 10 көн буена гастрольдә йөрдем. Шундый бәхет тиде миңа. Ул апрель айында без тиздән саз җырып Чистай районы авылларында йөрдек. Мин шаккаттым шул вакытта Хәмдүнәнең бер нәрсәгә дә зарланмавына. Әйтәм, тиздән саз җырып концертка бара, анда концерт киемнәре кия, кайтканда шулай саз җырып авыл өендә кайта, авыл өендә бернинди шартлар юк. Шунда куна шунда яши. Мен әйтәм, Хәмдүнә, ничек син моңа түзәсең? Мен әйтәм, син бит гомерең буе шулай йөрисең. Разил минем язмышым шулдыр инде. Мин бит менә шушындый шартларда тудым, шушындый шартларда үстем, яшәдем. Шуңа күрә бу минем өчен бик тә гадәти хәл, гадәти мөхит дип әйтә идем. Узган атнаның шәршәмбесенә генә берәк күршеп, бик озак сөйләшеп утырдык концерт алдыннан. Әле тормышта яшәргә, әле аның планнары да бик күп иде. Ул шундый күңеле күтәренке, шундый матурлыкта. Ул һәрвакыт бит теге күрешкәндә аның белән инде бер рәхәт, инде бер бушанып каласың, аның белән сөйләшкәндә үзе бер энергия алып каласың аннан. Теге инде бер энергия чыгана дип әйтәм Хәмдүнә апаны. Хәмдүнә Тимергалиева үзенә кадәр булган титан җырчылардан калган мирасны лаеклы дәвам итүче полководец җырчы иде. Татар җыр сәнгате күгендә ул Хәмдүнә Тимергалиева булып яна белде, үзен шул биеклеккә күтәрә белде һәм халык аны үзе үстерде. Талпынды, җырлады, хезмәт итте һәм соңгы көнгә кадәр ул сәхнәдә булды, үз тавышы. Безнең 72 яшенә кадәр үз тавышы белән сольный концерт биргән җырчылар юк. Бу безнең әлеге көндә бердән бер җырчы. Ул Хәмдүнә Тимергалиева. Бөтенебезнең дә күз алдында артык гадел, үз хезмәтенә тугры, тамашачыларына тугры, бөтенебезнең дә тигез күрә торган. Шул хәтлек тормышны үзелеп ярата торган бөек бер шәхес булып күз алдында калды Хәмдүнә апа. Башка сыймаслык хәтта күз алдына китереп булмый. Чөнки теге картаю белмәде, зарлану белмәде бер вакытта да. Әле соңгы көннәренә хәтлек үкчәле туфли киеп, тамашачылар алдына матур чыгарга кирәк дип үзен үзе карап, бөтенебезне дә җыйнап, кирәк чагында урынга утыртып, кирәк чагында канатландырып, бөтенебезне җыеп тора торган сәхнәнең бер әнисе кебек кеше иде Хәмдүнә апа. Без 7-8 яшьлек вакытта үзенең легендар җыры, җомга җыры белән килеп керде ул безнең күңелләргә. Һәм шуннан соң без аны бала чактан яратып тыңладык. Инде үзем җырчы булып чыгыш ясый башлаганнан соң, менә бигрәк тә минем өчен кадерле булды аның Татар җыры 93 конкурсында ул жюри составындагы. Шунда мине телевизордан игълан итте, ул минем гран-при алганны. Инде аннан соң бик күп концертларда чыгыш ясарга туры килде. Һәр вакытта да менә бу соңгы bir 5-6 елда аның татарча әйтеп әйткәндә 2-3 сулышы барлыкка килде. Тагы да җырларны җирдән җиткереп матур җырлавына мин шул хәтле теге мөкиббән килеп сокланып һәрбер чыгышын карый торган идем. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أي Allah'ım aziz Rabbimiz rahmetinle rızalığını ümit etip bu fani dünyalarını taşlap мәңгелеккә yol tutkan, ahiret dünyasına köşken hürmetli, okulan Kur'an ayetlerimiz Seyyid Ali kızı Hemdune apanın ruhuna bağışlıyız. Okulan izge Kur'an ayetlerimizin ecri ve sevapları onun ruhuna girişip ruhlarını şad eylesen idi.